Мәдәният сарайы фойесында төрле күргәзмәләр эшләде. Шигүле мәндәрләр, авыл тормышын тасвирлаган картиналардан күргәзмәләр әзерләнгән иде. Якташ язучыларның китаплары һәм камыр ризыклары да тәкъдим ителде. Шолы ул КамАЗ белән бәйле шәһәр бит инде. КамАЗ төзелешенә шол мөслимнән бик күп кешеләр төзелешкә килгәннәр. Һәм алар шунда төпләнеп калганнар. Менә хәзер алар барыбер туган җирләрен җирсеп, сагынып яшиләр. Аннан соң тагын бер нәрсә бар якташларның. Берсе тартып, берсе белән күрешеп, берсе белән берсе ярдәмләшеп яшиләр алар. Шуңа күрә без менә сезнең шикелле бер-беребезне барларга да килдек. Ул иң беренче нәкъ менә мөслимнәр башлап җибәргән башлангыч дип тә әйтергә була. Чөнки Рөстәм Исмәгыйль улы Гафаров безне җыеп 92 елларда әйдәгез бер җыелып очрашыйк, бер-беребезне белик, кирәк булса бер-беребезгә ярдәм итик дип безне җыеп хакимияттә ул беренче урынбасар иде хакимнең. Һәм без менә шунда җыелып китеп инде иң беренче менә шул якташлык җәмгыятен оештырдык. Кичәгә яр Чаллыда яшәүче сәнгатькәрләр старт бирде. Чараны Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Гөлзада Рзаева алып барды. Мөслим якташлар җәмгыяте җитәкчесе, Чаллы икмәге җәмгыяте генераль директоры Рафаэль Юнысов якташларны сәламләде. Сызгырып тәлгермәдек, халык килеп җитте, мөслимнәр, концертлар белән барсы ел килгәннәр. Монда авыл советлары рәисләре башка безнең алар белән бергә эшләүче хезмәттәшләр килгәннәр. Шуңа күрә рәхмәт барыгызга да шушындый вакытын табып, яңадан очрашу өчен килгәнегез өчен. Мөслим районы башлыгы Альберт Хуҗин изге теләкләрен җиткерде. Аның белән бергә сәхнәгә Әгерҗе һәм Тукай районнары башлыклары да күтәрелде. Алар әлеге чарада мөслим егетләре якташлар буларак катнашты. Район битендә килә, үзенең вәкилләре белән үзләренең уңышлары турында фикерләрен әйтә. Менә бүген әле мөслим район башлыгы бик матур иттереп чыгыш ясады. Президент каршысында үзенең ирешкән уңышлары турында әйтеп үтте. Ул тоже зур гына куаныч дип әйтәсем килә. Шушындый ук булган уңышлар турында якташларга килеп, сөйләп, мөслимнең яшәүе турында, уңышларга ирешүе турында, алга таба булган өметләре турында әйтеп китү, ул мөслимнең якташлары өчен дә, шул вакытта монда килгән бөтен халык өчен дә кирәкледер дип әйтәсем килә. КамАЗ төзелеше башланганнан бирле безнең якташлык дигән әйбергә уетты салды беренче секретарыбыз Рәис Киямович Биләев. Ул мәдәният хезмәткәрләрен җыеп булай диде. Тулай торакларга бер яктан килгән кешеләрне урнаштырыгыз, аралашсыннар, бер-берсенә ярдәм итсеннәр дип. Иң беренче булып безнең төп чаллылар якташлыгын оештырдылар. Танылган әдипләр Фуат Садриев белән Факил Сафин якташларыбызга сәламнәрен юллады. Лилия Садриева шигырьләрен укыды. Нигез ташлары текстиле төсле. Зур бер авыл иде бу җирдә. Балаларны үстердек тә менә ташлап китте алар. Нигә? Мөслимне бик яратам. Елдан-ел мөслимебез үзгәреп бара. Шулкадәр матур анда кайткач бөтенләй безнең мөслимнең дә матур җир юк дип кайтам мин. Бар матур табигате матур, ык буйлары, ык буендагы әрәмәлекләр. Бала чагында ул әрәмәлектән камырлыклар җыя иде. Ул камырлыкларны җыеп күңелле була торган иде. Без бит мөслимнәр бик күп инде. Һәм инде безнең Чаллыда шундый кызык сүздәр йөри. Шул Рөстәм Исмәгыйль улы Гафаровның сүзе инде ул. Чаллыда 3 төрле милләт яши. Руслар, рус булганнар һәм мөслимнәр дигән. Без бит мөслимнәр бик күп, безнең арада бик күренекле кешеләр яши. Шушы Чаллыны төзүчеләр, КамАЗда эшләүчеләр, мәгариф, сәламәтлек, башка өлкәләрдә эшләүчеләр. Мөслимләр очрашуга мәдәни күчтәнәчләр белән барды. Җыр-бию коллективларының һәр кайсын якташларыбыз алкышларга күмде. Якташыбыз танылган җырчы Азат Кәримов та туган якка мәхәббәтен җыр аша җиткерде. Мөслим талантларга бай булуын тагын бер кат раслады. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.